Чираттагы кытлау хатыбыз Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылынан килде. Бүген нәни райондашыбыз Ахметов Артур Наилевич үзенең кеше 5 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы ала. Аны ихлас күңелдән яраткан әнисе Альбина, әтисе Наил, әбисе Руфия, абылары Айрат һәм Айдар кытлылар. Бүген нәни кояшыбыз нәк 5 ел безнең күгебездә балкый башлавыңа тулды. Син дөньяга тугач, тормышыбыз аеруча матурланды. Балабыз безнең бик сәләтле сабый. Ул биергә, җырларга ярата, истәвенә ул рәсем ясарга да булдыра. Аның шундый сәләтле булуына таң калабыз һәм күзебез генә тимәсен әле алда дибез. Балакайыбыз, күңелләребезгә нур истәп, шатлыклы, зур бәхет алып килгән газиз улыбыз. 5 яшь тулды бүген сиңа, синең тәүге юбилеең. Бәхет, шатлык юлдаш булсын, тыныч булсын туган өең. Әткәң, әнкәң, әбиләрең, туганнарың яши синең өчен диеп. Мин әле бәләкәй димә, яшә син дә янып, көйеп. Үтеп китәр балачагың, башланыр яшүсмер чоры. Теләкләрнең иң изгесе булсын барыр юлың туры. Сиңа без кадерлебез, киләчәк көннәреңнең иң матур җырларга тиң булуын. Йөргән юлларыңда һәр вакыт бәхет йолдызлары балкып торуын телибез. Нәни энекәшебез. Бүген синең юбилеең, кытлау ява тирә-яктан. Синең бик тә матур чагың, килер көнең булсын актан. Балачагың синең матур булсын, яшә шатлыкларга төренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, бәхетләрең килсен күренеп. Артур, син әлегә күп теләкләрне аңламасаң да, җырын тыңларсың дип өметләнәбез. Ә инде сөекле әти-әниеңә ихластан бары саулыклы гомер телибез. Сине бәхетле итеп яшәтсеннәр. Алдагы җырны кабул итеп ал әле. Баласы, иң шибәре, иң шәбе. Минем дә улым күзе нурым, тормышымның бар яме. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне бәхетле иттең. Әти дип сузасың син, талпынып кулларыңны, шатланып күзәтеп торам тәүге адымнарыңны. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Минем нәселемнең киләчәге дәвамы. Син дә ага көчле рухлы,
татар милләте каны. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым син мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым син мине бәхетле иттең. Улым күз нурым син мине бәхетле иттең. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам, иртәгә Алла бирсә матур җиңү бәйрәме. Алдан ук котлап куймыйм. Киләсе очрашуларга кадәр дим. Пока-пока.